Жады каналыма хош келдіңіз. Бүгін мен сынау деп аталған бір хикаямны оқим. Рахим етіп тыңлағыз. Сынау, хикая. Автор, оқушы Азира Кіреева Ақшура. Эпиграф. Әйт, бізге Аллах тәкдир қылған нәрседен башқа нәрсе ирешмес. Ол Аллах біздің хужабыз вә ярдәмчебез. Тәубә сүрәсе 50 аят. Алар шәһәр урамы буйлап шактый ара киттеләр. Мәктәптәге хәлләр турында бер үзлексез тақылдап барган беренче сыйныфта укучы кызын тыңлап бару әти кешегә бик рәхәт иде. Юл уңаенда тукталып эш алма алдылар. Монысы әнигә, монысы әтигә, монысы үземә дип кызы сайлады. Бер никадәр вакыттан соң инде кайтыр юлга кире борылгач, бала эчәргә су сорады. Бала инде. Ерак түгел арада гына стаканлап сок саталар иде. Шуңа кызыкты. Ата кеше кесәсендә ипилек кенә акча калуын чамалап, ни әйтергә белмәде. Кулын кесәсенә бер тыкты, бер алды. Газиз балаңа бер стакан су алырлыкта артык акчаң калмасын инде. Югыйсә, алмасын да санап кына алдылар бит. Барыбер акчасы җитми. Ипигә дигәнне тотып булмый бит инде. Кызым, башка көн эчәрбез, яме, диде әти кеше. Ә үзе, пенсия алырга әле 10 көн бар, шунсыз булмас дип уйлап куйды. Баласы белән үзе арасында килеп туган киеренкелектән ничек чыгарга белми, бергәләнсә дә сизелдермәскә тырышты. Хәер, ул эчендәгесен тышка чыгармаска күптән өйрәнде булса кирәк инде. Һәр мизгеле тоташ каршылыклардан гына тора кебек тоела аңа. Шуңа да күңеленә урын таба алмаган минутлары күп аның. Күзе күргәндә аңа урта белемдә җитә кебек иде. Ә хәзер бу белеме белән һич кенә дә үзенә яраклы эш таба алмады. Баштагы мәлне үзен кулга алырга теләп, махсус компьютер аша шактый санда китаплар укыды. Китап укып кына тормыш бармый шул. Шушы заманның иң популяр акыллы машинасы ярдәмендә эш табу җаенда карады. Әмма кешеләр белән күзгә күз карап, сөйләшеп эшләргә өйрәнгәнгәме, ул аннан тиз бизде. Ни дисәң дә, машина инде. Аның кеше күңелендә башкаларга кирәклек хисен уята алмавы гаҗәп түгел. Башкалар бер хәл, менә якыннарыңа кирәкми башлавыңны туюдан да авыррагы юк икән. Нишләп кирәге булсын аның? Ир башың белән өйгә үзең эшләп акча да алып кайта алма. Аның урынына хатыны 2 урында эшли. Көн-төн әле ире, әле баласын кайгырта, аларның проблемалары белән башы каткан. Жер җимертеп үзенә эшләргә иде. Кисә тутырып булмаса да, тормыш алып барырга җитәрлек акча табарга иде. Баласы эшәргә теләгәндә, сок алып эшерлек тә акчасы калмаган һәм шуны аңлаган, шушы халәте белән килешергә теләмәгән ир үзеннән качарга теләгәндә, кызу адымнар белән алга атлады. Шул вакыт үч иткәндә, башкаларга юл бирергә өйрәнмәгән берәү аның җилкәсенә килеп бәрелде. Кулындагы пакеты ышкынып китте дә, эш алма эш якка тәгәрәде. Теге бәндә якында гына бала басып торганга да игътибар итмичә, катлы-катлы итеп сүгенеп, бар кешене иренә этеп җибәрде. Аннары әшәке сүзләрен кабатлый, үз юлы белән китеп барды. Аның күзеңә бүкән үскән мәле юлга аркылы чыгасың дип кычкыруына тротуар читенә егылган сукыр җавап кайтарырга өлгермәде. Ташка бәрелеп ватылган күзлеген генә таба алмый кармаланды. Кызы исә, киресенчә, якын кешесен рәнҗетүгә түзә алмыйча, балаларга хас чынак тавыш белән бар кешенә кычкырды. Әшәке, үзеңнең күзеңә бүкән үскән синең, минем әтинекенә бүкән үсмәгән. Кызы янында чагында нигә таяк күтәреп сукыр икәнен күрсәтеп йөрсен соң ул. Күзләре кызы янәшәдән атлаганда берни дә кирәк түгел. Тик менә барбер әллә ничек килеп чыкты. Үзен кимсеткән бәндәгә ир башы белән җавап та кайтара алмады. Кызы булмаса дөньядан ваз кичәр иде. Ел сайын күрә башлауына өметләнеп, операция ясатты. Әмма көткән өметләре генә тормышка ашмады. Элек яктылык белән караңгылыкны аера алса, соңгы операциядан соң дөм сукырга әйләнде. Сок турында онытып өлгергән кычык, читкә тәгәрәгән алмаларны берәм-берәм җыеп алды. Аннары әтисенә торырга булышты. Әйтерсең, 7 яшьлек бала кулына аларның икесенә дә җитәрлек көч-куәт җыелган иде.
Дүм караңгы тормыш сукмагыннан атлаушы ир йөрәген учына сыйып беткән нәни генә йомшак бала кулы җылытты. Хуҗа, Аллаһ, коралы сынау. Аңа тиңдәш, авыр, куркыныч, шул ук вакытта көчле коралны уйлап табу мөмкин хәл түгел. Төрле оешмалар тарафыннан эшләп чыгарылмаса да, әлеге корал күп төрле. Саны китсәң, исемнәре дә меңгә тулар. Кем өчендер хуҗа сынау коралы итеп байлыкны, кем өчендер талантны сайлаган. Берәүләргә исә тән гариплеге сынау коралына әйләнгән. Бу инде рәхәтлеккә чыдый алмый кешелектән чыгу да, тумыштан мактауга, соклануга, лаек сыйфатың белән аерылып торудан файдаланып, эгоистка әйләнү дә түгел. Тән гариплегенә дучарларга икеләтә авыр. Чөнки алар тән белән күңел газабын бер юлы татыйлар. Сынаулар биниһая. Шулай да аларның барысына бер уртаклык хас. Теләсә нинди сынауга каршы торуга караганда, аңа бирешү күпкә җиңелрәк. Тик бу коралны соңрак атарга әзерләп куюга гына тиң. Сукыр моны яхшы аңлый. Менә хатыны? Аларны өйдә яңалык көтә иде. Сукырның хатыны ирен туганнары карамагына калдырып китәргә карар кылды. 5 ел дәвамында гарип ирен карау өйдә бер артлы туып кына торган проблемаларны хәл итүдән гарык булды. Ул башта ире кебек үк аның күрә башлауына өметләнде, ышанды, аннары моның белән килеште дә кебек. Яратып кияүгә чыккан кешесен кызганды, аңа таяныч булырга сүзләр бирде. Әмма тора-бара ирен түгел, үзен кызгана башлады. Яшьлеген инвалид кешене карап уздыра түгелме соң? Өстенә бер юньле башлы кием дә ала алмый, һаман шул операциягә, даруларга, табибларга түләргә кирәк. Фатирда җиһаз да калмады диярлек, берәм-берәм сатып баралар. Көн-төн эштә шиләнсә дә акча җитми. Таңнан торып урам себерә, аннары кибеткә чаба. Сатучы да булып эшли ул. Кайчанда булса бу тормышның бер чиге булырга тиеш. Шулай уйлады хатын. Я бүген, я иртәгә. Ләкин булай дәвам итү башка мөмкин түгел. Ире белән кызы кайтканчы сумкаларын тутырды. Алдан сөйләшенгәнчә, баласын алып әнисенә янына кайтып торачак, аннары күз күрер. Соңгы вакытта кибетенә ешкерә башлаган Илназ кебек иратлар бетмәгән. Иренең туганнарына шалтыратып кисәтте. Озакламый алар килеп җитәчәкләр. Ишекне ачып керүгә, кычык урамда булган хәлләр турында сөйләргә кереште. Әнисенең бик тә җитди кыяфәттә аларны көтеп утыруын абайламый калды. Сукыр исә күзләре күрмәсә дә, күңеле белән хатынындагы үзгәрешне тойгандай булды. Нидер булган? Күрәсең. Кызым, без хәзер әбиеңнәргә китәбез, яме? Җыена тор. Әбиләргәме? Минем әниләргә. Әти, без кунакка барабыз. Юк, әтиең бармый, ул монда кала. Аның туганнары килә хәзер. Соңгы араларда хатыны кәефсез йөргән иде. Әллә ничә тапкыр тик торганнан да тавыш чыгарды. Җикерен кычкырды, бер тузып тормышын сүкте. Юкка гына түгел икән. Шул рәвешле китәсен алдан ук сиздергән булган. Димәк, туйган, аны карап туйган. Хәзер менә бөтенләй китәргә карар иткән. Китмә, синсез яши алмыйм, ташлама мине бу хәлемдә. Мин бит синең каравыңа мохтаҗ дип кызгандырыргамы? Мин сине яратам, синнән башка якын кешем юк дип мәхәббәтенә ышандырыргамы? Бер кая да китмисең, син минем хатын дип мәҗбүр итәргәме? Сораулар, җавап кына табылмый. Мондай да хәерсез көн булса булыр икән. Кызчык әнисенә бер сүз эндәшми, урынында катып калган әтисенә йылышты. Әни, әти дә барсын инде, әти барасың бит, әйме? Хәзер синең дә әйберләреңне алам да. Кызым, тизрәк бул, әтиең монда кала. Анасының кинәт яңгыраган кырыс тавышыннан баланың күңеле тулды. Ул әле бүлмә уртасында басып торган әтисенә карады, әле ишек төбендәге әнисенә. Кулындагы пакетын ышкындырып җибәргәнен сизми дә калды. Идәнгә коелган 3 алма кабат 3 якка тәгәрәде. Бу юлы аларны җыеп алырга берәү дә ашыкмады. Кыз, мин бер кая да бармыйм, диде дә әнисенең ачулануына карамастан йокы бүлмәсенә кереп китте. Хатыны ташлап китүе Сукырның күңелендә сукрайткандай итте. Тормышының гайрәте чиккән мәлдә янында кызы булу аны упкынга тәгәрәүдән саклап калды.
Yıllar uzgaç, ул kızının 7-8 yaşlık kine buluğuna qaramasdan, ülkenlerden de nıqlırak bulup çıgığına gajeplenip, şuluk vaqıtta saqlanıp iyiş isке düşürdi. Kızı üse düşküş, enisinin yoğun ailesinde yaşaydan bütünleyi boş tarttı. İmendey toza, emme vaqjanlı ikinci yerinden jofalangan enisin elleni kızganıp durmadı. Hoca, Allah, suqur yanında balasın kaldırıp, bendesin özünün yerdeminden taşlamadı. Hikaye tamam. Okudu автор Ayzirek Reyva Akçura. Kilesi uçraşularga kadar. İsen sağ bulup turğuz.